أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Аллаһ Тәгалә әйтә, шулар кемнәр Аллаһ Тәгаләдән Аллаһ Тәгаләгә һәм аның илчесенә буйсына, Аллаһ Тәгаләдән курка, аңа тәкъвалы була, ягъни Аллаһ Тәгалә кушканнарын үти, тыйганнарыннан тыела. Андый кешеләр алар уңышка ирешүчеләр. Әлбәттә, кешенең, мөселман кешенең иң бөек максаты ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы, Аллаһ Тәгаләнең яратуы. Аллаһ Тәгалә кемнәрне ярата, ул кешеләр дөньяда һәм ахирәттә бәхетле була. Аллаһ Тәгалә кемнәрне яратмый, алар дөньяда ук һәм ахирәттә бәхетсезлеккә дучар була. Кем шуны аңласа, ул Аллаһ Тәгалә сөя торган бәндәләр арасында булырга тели һәм шуларның сыйфатлары белән үзен сыйфатланырга өйрәтә, күнектерә. Һәм әлбәттә, бу гамәлнең тәэсире ул дөньяда ук сизелә. Һәм дөньяда ук Аллаһ Тәгалә яраткан бәндәләрне дөньяда ук яраталар. Хәдистә китерелә, Абу Хурайра радиаллаһу Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи әйтте. Инна Аллаһа табарака ва тааля иза ахабба абдан нада Җибриля. Инна Аллаһа кад ахабба фуланан фа ахибба. فيحبه جبريل ثم ينادي جبريل في السماء إن الله قد أحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ويوضع له القبول في أهل الأرض. Әгәр Аллаһ Тәгалә берәр кешене сөйсә, яратса, ул Җабраилгә эндәшә һәм әйтә, Аллаһ Тәгалә аны яратты диеп, фәлән кешене яратты диеп, син аны ярат дип әйтә. Җабраил фәрештә аны ярата башлый һәм күк әһелләренә әйтә. Аны шу фәлән кешене Аллаһ Тәгалә яратты, сез аны яратыгыз дип әйтә. Һәм күк әһелләре аны ярата башлый, һәм бу дөнья, э, һәм бу кешегә җир әһелләрендә кабул итү бирелер дип әйтә. Ягъни җир әһелләре арасында аны кабул итерләр. Ягъни Аллаһ Тәгалә берәр кешене сөйсә, аның гамәлендә, аның мөгамәләсендә дөньяда ук сизелә ул. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзенә буйсынган бәндәне, үзенең кушканнарын үти торган, тыйганнан тыела торган бәндәне ярата. Һәм шушы бәндәнең чагылышлары, гамәлләре алар кешеләрнең яратуына китерә. Андый кешене кешеләр ярата һәм бу табигатьтә салынган. Кем Аллаһ ризалыгы э, риза була торган гамәлләрне эшли, аны кешеләр ярата. Һәм әлбәттә, Аллаһ Тәгаләне сөюнең үзенең бар сәбәпләре. Иң беренче сәбәп ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи иярү. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул ин кунтум тухиббун Аллаһа фаттабиуни юхбибкумуллаһу ва ягфир лакум зунубакум. Валлаһу гафурур рахим." Әй Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйт: Әгәр сез Аллаһны сөя торган булсагыз, Аллаһны ярата торган булсагыз, миңа буйсыныгыз. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә сезне яратыр һәм гөнаһларыгызны ярлыкар. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә гафу итүче, мәрхәмәтле. Кем Аллаһны ярата, ул пәйгамбәргә иярә. Ул шәригатьне өйрәнә, шәригать буенча яшәргә тырыша. Һәм шуның сәбәпле шуның бәрәкәтендә Аллаһ Тәгалә ярата кешене. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзенә буйсынган бәндәләрне ярата. Һәм аның гөнаһларын ярлыкый. Шулай итеп, бу кеше э, бәхеткә ирешә. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтте, "Әл-мар'у ма'a ман ахибба." Ахабба. Кеше үзе яраткан бәндәс, э, кеше үзе яраткан белән бергә булыр дия. Ягъни кеше Аллаһ Тәгаләне яратса, Аллаһ Тәгаләгә буйсынса, ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булыр. Һәм бу Аллаһны ярату ул кешенең нәфсесен нәфсесенә тәэсир итә. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә, өч төрле сыйфат, өч төрле әйбер кешедә булса, ул кеше иманның татлылыгын сизәр дия, табыр дия. Беренче сыйфат ул Аллаһ Тәгаләне һәм аның илчесен башка бөтен нәрсәдән күбрәк ярату. Ягъни Аллаһ Тәгалә теләгәнне, Аллаһ илчесе китергәнне сөю, аны эшләү, аңа омтылу, аны өстен күрү, башка бөтен фикерләрдән шуларның фикерен өстен күрү, менә шушы була ул сыйфат. Ул кеше Намазын калдырмый, чөнки ул белә, намаз башка эштән өстенрәк. Ул уразаны калдырмый, ул белә, чөнки ураза тоту ашауга һәм башка теләкләргә өстенрәк. Шулай итеп, һәм ул кеше Аллаһ Тәгаләнең фикерен, Аллаһ Тәгаләнең теләген кешеләр теләгеннән өстенрәк куя. Һәм шулай итеп ул беренче сыйфатына ия була. Икенче сыйфаты кемне дә булса яратса, Аллаһ ризалыгы өчен ярата. Аллаһ ризалыгы өчен ярату ул Аллаһ Тәгалә шул кешедә сөя торган сыйфатларны сөю, ә сөйми торган сыйфатларны сөймәү дип күзәтелә. Әгәр Кеше Аллаһны риза итми торган гамәл кыла икән, берәр гөнаһ кыла икән, ул синең туганың булсын, ул синең хатының, ирең булсын, ул синең дустың булсын. Син шушы сыйфатын анда яратмыйсың. Син шушы сыйфатны анда Аннан тыясың ул кешене. Аңа насихат әйтәсең, аны дөреслисең, шушы сыйфаттан аны арындырасың. Һәм әгәр кеше мусульман булмаса, ул синең туганың булса да, ул сиңа башка мусульманнарга карата сөеклерәк була алмый. Башка мусульманнар аңа карата сиңа сөеклерәк була. Ә шушы була ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату. Ул бөтен кешегә карата булырга тиеш. Ул синең туганың булса да, ул синең хатының бул, ирең булса да, ул синең балаң булса да, Аллаһ ризалыгы өчен ярату, ул аны шушы Аллаһ ярата торган сыйфатларны үстерү һәм Аллаһ, Аллаһ яратмый торган сыйфатларны аннан юкка чыгару тарафында эшләүне күздә тота. Һәм өченче сыйфат көферлеккә, утка салынудан курккан кебек, көферлеккә кайтудан курку. Ничек кеше утка атылудан курка, шулай итеп көферлектән курку. Шулай итеп көферлектән ерак булу, уттан ерак булган кебек. Һәм көферлеккә алып бара торган гамәлләрдән ерак булу. Менә шушы өч сыйфат, өч гамәл, алар кешедә иманның татлылыгын сизергә сәбәп була. Һәм әлбәттә, андый кеше инде ул Аллаһ Тәгаләгә буйсына. Ул Фарызларны үти, харамнардан тыела, Аллаһ Тәгаләгә нәфилләр белән якынаерга тырыша. Һәм Аллаһ Тәгаләне яраттыра торган, Аллаһ Тәгалә ярата торган гамәлләрнең иң беренчеләре ул фарыз гамәлләр. Аннан соң инде өстәп нәфил нәфил гамәлләрне кылу. Кеше фарызларны үтәмичә, харамнардан тыймыйча, тыелмыйча, ул Аллаһның мәхәббәтенә, Аллаһның сөюенә ирешә алмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, Кодси хәдистә китерелә, Аллаһ Тәгалә әйтте дип. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Аллаһ миңа якынрак булмас, мәгәр мин аңа фарыз иткән гамәлләр аркылы гына. Ягъни иң беренче Аллаһка якынайта торган гамәлләр ул фарыз гамәлләр. Ягъни фарызларны үтәү, харамнардан тыелу. Һәм бәндәм минем нәфил гамәлләре белән миңа якынаер, хәтта мин аны яратырмын дия. Аннан өстәп инде нәфил гамәлләр кылу. Ягъни фарыз гамәлләр ул беренче чиратта булырга тиеш. Без нәфил гамәлләр белән, нәфил садакалар белән, нәфил хаҗлар белән, нәфил э, башка уразалар белән, башка гыйбадәтләр белән харамнарны каплый алмыйбыз. Харамнар харамнардан тыелу, риба кебек, ришват кебек, Кеше малына керү кебек, гайбәт кебек һәм башка харам сыйфатлардан, харам эшләрдән тыелу ул фарыз булып тора. Аны нәфил гыйбадәтләр каплый алмый. Аның белән без ул нәфилләр белән без Аллаһка якыная алмыйбыз харамнар кылганда. Сәхабәләр иң беренче чиратта фарызларны үтәгәннәр, харамнардан тыелганнар. Аннан соң гына нәфил гамәлләр турында уйлаганнар. Шулай ук Аллаһның сөюенә китерә ул мусульманнарның бер-бер бер-берсен яратуы. Мусульманнарның бер-берсе белән булырга теләве, теләве, бер-берсе белән мөгамәлә кылырга, бергәләшеп килеп мәчетләрдә дәрестә катнашырга, намаз укырга. Менә шушы ярату, бергә булу ярату ул Аллаһның яратуына китерә. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә, шулай ук Кодси хәдистә Аллаһ Тәгалә әйтте дип. Ваҗабат махаббати лил мутахаббина фия ва лил мутазавирина фия ва лил мутабазилина фия ва мутаҗалисина фия. Минем мәхәббәтем вәҗиб булыр дие, тиешле булыр шул кешеләргә, кемнәр минем ризалыгым өчен Бер-берсен яраталар. Минем ризалыгым өчен бер-берсенең хәлен беләләр. Мин минем ризалыгым өчен бер-берсенә ярдәм итәләр, ярдәмсез калдырмыйлар. Жертвуют, ягъни э, корбан итәләр бер-берсе өчен. Һәм минем ризалыгым өчен алар бер-берсенә утырышалар, ягъни мәҗлесләрдә булалар, гыйлем алышалар һәм бер-берсе белән шулай минем ризалыгым өчен аралашалар. Ана шундый кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәте була. Шулай ук э, хәдистә китерелә, э, Аллаһ Тәгалә әйтте дип, Кодси хәдистә шулай ук, Әл-мутахаббуна фия фи җәлали ләхум манабиру мин нур ягбитухумул набиюна ва шухада. Кыямәт көнендә минем өчен, минем ризалыгым өчен дөньяда вакытта бер-берсен яраткан бәндәләр Э, бәндәләргә нурдан булган минбәрләр биреләр. Нурдан булган минбәрләр биреләр һәм аларга дие пәйгамбәрләр һәм шаһидләр кызыгып торырлар дие аларның дәрәҗәләренә. Ягъни пәйгамбәрләр һәм шаһидләр шушындый кешеләргә кызыгырлар дие. Аллаһ Тәгалә Кодси хәдистә әйтә моны. Пәйгамбәр саллаллаху җиткерә. Әлбәттә, бу зур бәхет. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәндә үзе ярата торган бәндәләрне сыйфатлый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ахсину инналлаһа юхиббул мухсинин." Изгелек кылыгыз, Аллаһ Тәгалә изгелек кылучыларны ярата. Изгелек ул һәрбер яхшы гамәл. Шәригать күзлегеннән яхшы булып, саваплы булып саналган һәрбер гамәл изгелек дип атала. Инналлаһа юхиббут тәввабин ва юхиббул мутатаххирин. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә тәүбә кылучыларны, күп тәүбә кылучыларны һәм нык пакьләнүчеләрне ярата. Пакьләү турында монда вөҗданны пакьләү, нәфсне начар сыйфатлардан пакьләү турында сүз бара. Шулай ук ул тәнне, киемне һәм башка намаз урынын шулай ук нәҗесләрдән пакьләү турында да сүз бара. Инналлаһа юхиббул мутаваккилин. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә тәвәккәл итүчеләрне ярата. Аллаһ Тәгаләгә тапшырылу, гамәлнең ахыры Аллаһ Тәгалә э, Аллаһ Тәгаләдә торганына инану, Аллаһ Тәгаләгә тапшырылу бөтен эшләрдә. Менә шушы була ул тәвәккәл итү. Валлаху юхиббус сабирин. Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләрне ярата. Ягъни сабырлык күрсәтүчеләрне, авырлыклар килгәндә сабыр итүчеләрне һәм харамнардан тыелганда, фарызларны үтәгәндә сабыр итүчеләрне Аллаһ Тәгалә ярата. Һәм нафил гамәлләргә килгәндә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аларны даими эшли торган булган. Әз булса да даими эшли торган булган. Биләл радиаллаһу анһу турында китерелә, Пәйгамбәр саллаллаһу аны төштә күрә җәннәттә дип. Аннан соң алардан сорый, син нинди гамәл кыласың? Минем беләсем килә. Аллаһ Тәгалә э, мин сине җәннәттә күрдем дип әйтә. Биләл радиаллаһу анһу әйтә, мин әллә ни өстәмә гамәлләр кылмыйм, мәгәр һәрбер тәһарәт алган саен ике рәкәгать нәфил намаз укыйм мин. Ягъни ул дәвамлы эшне эшләде. Ул зур гамәл эшләмәде. Ул мәчетләр салмады. Ул хаҗларга менәр тапкыр бармады. Йөзләр тапкыр. Ләкин ул ике рәкәгать нәфил намаз укыган һәрбер тәһарәт алган саен. Һәм шушыны хәдистә әйтелгәнчә, шушы сәбәпле ул Аллаһның мәхәббәтенә иреште һәм җәннәткә дөньяда ук җәннәттә булачагының билгеләре булды. Аллаһ Тәгалә Нан зур дәрәҗәсенә, Аллаһ Тәгалә каршында зур дәрәҗәгә иреште. Пәйгамбәрбез саллаллаху әйтә, "Инналлаһу юхиб ахаббул агмали илаллаһи адвамуха ва ин қалла." Аллаһ Тәгаләгә гамәлләрнең сөеклерәкләре әз булса да дәвамлы булганнары дия. Әз еш бирелгән кечкенә садака Сирәк бирелгән зур садакадан зур садакадан хәерлерәк. Әз әз булган, ләкин еш булган намаз күп бул, күп булган, сирәк булган намаздан хәерлерәк. Һәм башка да шундый гыйбадәтләр турында сүз бара. Гайшә радиаллаһу анха турында соралгач та, ул әйтте, Пәйгамбәр саллаллаху шулай гамәлләрне дәвамлы кыла иде. Ягъни ул билгеле бер вакытта билгеле эшләрне эшләми иде, ә нәрсә дә булса эшләсә, аны дәвамлы кыла иде. Ягъни аерым бер көнне генә эшләп түгел, ә аны һәрвакыт кыла иде. Мәсәлән, син дүшәмбе ураза тотасың икән, һәрбер дүшәмбе ураза тот. Атна кич тотасың икән, һәрбер атна кич тот. Шулай итеп, Аллаһ Тәгаләгә якынаю чаралары булып тора. Аллаһ Тәгалә безне үзе сөя торган бәндәләрдән булуыбызны насыйп әйләсә иде һәм үзенең рәхмәте белән ахыр чиктә җәннәтләргә керүебезне һәм җәһәннәмнән азат булуыбызны, ерак булуыбызны насыйп әйләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.